Дөньяда иң-иң матур тел, ул минем туган телем. Татарской гимназии было решено создать музей, посвященный подвигу татарских солдат. Они стреляют. Это не из того, что они шли в разведку в автозачке, где наиболее опасны для жизни. Два зенитных орудия, несколько 45-миллиметровых пушек и четырехствольный зенитный пулемет яростно сопротивлялись фашистам за Брестскую крепость. Шәмсия әби, яшь килен ничек соң, матурмы? Аягына ни кигән, калфагы ничек зурмы, бирнәләрен күрдеңме? Эй, кызларым, балакайларым, Казан кызы булсын да, чибәр булмасын ди. Казан кызы булсын да, читек кәвеше булмасын ди. Казан кызы булсын да, бирмәс, бирнәсе булмасын ди. Нәрсә була соң инде ул аннары? Нинди бәлаләр килсә дә, йөрмибез башы иеп. Бирешмибез бернигә дә, без имән кебек әле. Ишетсен әйдә бер галәм, без татар егетләре. Көтергә дә көт. Я көтәм. Карале. Карыйм. Тыңлап тор дим мин сиңа. Тыңлыйм ич инде. Тыңласаң шул. Менә без хәзер театрга китәбез. Кая? Театрга. Нәрсә, театрга? Баш театрга. Нинди баш? Атаң башы. Мин сиңа театрга димим, театрга дим. Аңладыңмы? Театрга дим. Я аңладым инде. Театр нидишесең соң? Анысы сиңа кирәк түгел. Менә без киткәч, кайнатай кайтыр, ул сорар бездән. Кая киттеләр дип. Син аңа әйт, кодаларга киттеләр. Театрга киттеләр дип әйтмә. Сорамаса ни диермен? Тик торырсың. Ярар. Шундый саваплы, шундый матур аяклары. Шәмсия әби, кәкре булгач та ничек матур була инде ул, ә? Әйе, ничек матур була инде ул? Эй, балакайларым, кәкре аякларның да бик матурлары була. Хак мөселман кызларының аяклары кәкре булырга тиеш дигән китап. Абыстай да шулай ди. Хәзрәте Хәдичәнең дә аяклары кәкре булган ди. Китап кушканча инде, балакайларым, китап кушканча. Кәкре аяклар арасыннан фәрештәләргә очып чыгарга әйбәт ди. Туры аякларның тезләренә бәрелеп, канатлары сына ди.